Hayırlı kez, hürmetli tomoshachilar, televizya programı Turay efirde үзешен davam ете. Исегезгә төшерәбез. Төбәк итәкчеләрен хайлауда хайлайбызмы, әллә элеккесә калдырабызмы дигән һорауга фикер алсабыз. Артабан һөйләшүгә сәяси партия вәкилләре кушыла. Таныштырып үтәм. Беренче туры безнең Хәсән Сәгыйть улы Идиятуллин, Коммунистлар партиясының Иглин районы бүлексәһе секретаре. Алкышлап каршылайык. Артабан безнең Юмабика Салахетдиновна Ильясова, дәүләт йышы корылтай депутаты, Бердәм Рәсәй фиркаһы вәкиле. Һәм дә Заһир Әхсән улы Хакимов, Патриоты Россия, Рәсәй патриотлары партиясы. Хөрмәтле кунаклар, һез яңа туып килгән законның нинди җитешсез, ягъни ыңгай яктарын күрәһегез? Әйдәгез. Яңа туып килгән законның җитешсез яклары юк. Ул җитешлегенә түгел, бик күпкә соңлап килгән закон. Чөнки Кавказда булган хәлләр нәтиҗәсендә безнең Рәсәйдә төбәктәге түрәләрне турадан-туры сайлау бетерилде. Бу яңгыслык. Бу бик күп бозыклыкларга китерде. Менә аның бүген нәтиҗәсе шул. Урысча әйтәм инде, коррупция дибез. Коррупциягә көрәшү дибез. Коррупция илне бетерә, илне чиретә, илне тарката. Коррупция аны татар или башкорт телендә әйткән чакта, бу bir туктаусыз шәреп таркалу дигән сүз. Хәсән Сәгыйтович, коррупция нинди шартларда ла сайлап куелдымы? Сайлап куелдымы? Вазифа сатып алу ва кеше душар була. То есть, хәзер вазифаны сатып алырга теләүчеләр туа. Алар күпләр. Шуның өчен менә турадан-туры сайлау вазифаны сатып алу теләген һәм аның мөмкинчелеген бетерә. Улай булгас, Хәсән Сәгыйтович, һайлаулар безнең һәр вакытта ла гадел үттеме икән? Рәхмәт сорауыгызга бик рәхмәт. Менә мин шиксез ышанам, бүген әле телевизор караучылар да минем белән бер үк сүздәдер. Сезнең сорауга җавап итеп әйтәм. 1995 елдан, 96 елдан соң бүгенгә тикле Рәсәй күләмендә, Рәсәй дәүләтендә гадел сайлаулар булмады. Bütün сайлауларда әйтергә кирәк үтте бозыклык белән. Халыкның, сайлаучыларның тарафыннан түгел, түрәләр тарафыннан үтте. Аны без барыбыз да беләбез. Әлеге дә баягы бу тоже шушук коррупция китерә инде. Аслай булгас, сайлауларда кайтарузан безгә ни фәтва? Сайлауларны кайтарырга кирәк. Без аны кайтарырга тиешбез. Дөрес сайлауларны кайтарырга кирәк. Бүтән җитешсезлекләре булган осрактала. Кайтарырга кирәк һәм сайлау законнарына. Менә бу бозыклыклар булдырмый торган, булмый торган өстәмәләр китерергә кирәк. Урыстамалар бар, алар китерергә кирәк. Бала хакында без һөйләшербез. Әйдәгез, Юмабика Салахетдиновна, һезнең фикерегезне тыңлап китәйек әле. Ошо закон проекты. Минем дә шулай ук бу тәүге тыңлауда кабул ителгән законга мөнәсәбәтем аңгай, чөнки ул төбәкләрнең хукукларын киңәйтә. Бүген һәр республика, өлкә, край үзе хайлай ала. Республика итәкчесен туранан-тура хайлаулар менән хәл итәргәме кем буласагын, әллә уны парламент раславында калдырыргамы? Әйтәйек, безнең республикала бына тыныс мөхиткә карап, мин уйлайм, бездә бизмән ниндәйдер дәрәҗәле ике бына ошо юнәлештә лә тигез тарта дип. Чөнки әгәр икенче юлла парламент бына раслаган вакытта ул барбыр, депутаттар үзләренең хайлаучыларының фикерен күз уңында һич шиксез тотырга тиеш. Үзләренең хайлаучылары алдында гадел калырга тиеш. Һәм улар беренче юлы үткәрмәһәләр, әйтәйек, ошо кандидатураны югарынан тәкъдим ителгән үрәктән, уларның икенче юлы кала. Икенче юлы уларның үткәрмәскә тулы хукугы бар. Һәм мин уйлайм, үзенең хайлаучылары менән бер бүтән булган депутат
парламент таркалган хәлдә лә бунан куркмай, мин фикеремне генә бунан куркмай. Юк, бу хакта без һөйләштек. Вакытта гына әрәм итәбез. Димбабика Сәләхетдин. Депутаттар безнең Башкортстан парламенты был осракта барыбер дә үзаллыкты берничә дә күрһәтә алманы. Шулай бит. Россия президенты кемде үткәрә, кемде теләй, шуны үткәрә алды. Мин уйлыйм, без үзебезнең киләчәктәге үсешебездә депутаттар үзләренең мөнәсәбәтен күрсәтеп, халык белән бер бөтен булып калырга тиеш дип. Һәм парламент таркалгандан ул депутаттар куркмаска тиеш. Мин таркалгандан ул депутат аламмы, юкмы? Мин уйлыйм, камил демократия ул бына шулай булырга тиеш. Мин уйлыйм, ошо урында алкыштар булырга тиеш, шулай бит. Депутаттар куркмаска тиеш. Чөнки күпчелек безнең депутаттарыбыз үзләренең мандаттарын югалтудан куркалар. Рәсәйдә бер очракта булмады. Рәсәйдә 89 өлкә бер очракта булмады. Президент кемне күрсәтә, бөтен җирдә сайлада шул кешене. Димәк, урындагы депутаттарның көче юк. Аларның көче кагазда гына язылган. Әшин барында көче юк. Аларның көче алынган. Шуның өчен депутатларның көче генә түгел, халыкның көче алынган. Халыкның дәрәҗәсе юк. Халыкның баһасы юк. Менә Башкортстан халкының, Татарстан халкының, башка өлкәләрнең халыкларының баһасы юк. Менә мин әйтәм, Рәсәй түрәләре тарафыннан бу бик зур ялгышлык, әйтерим, ялгышлык булды дип. 2012-2013 ел, менә Файзуллин дөрес әйтте. Ул һәр вакытта дөрес әйтә. Ул һәр вакытта дөрес әйтә. Ул без галим. Без халыкыбызны дәрәҗәләмәсәк, халыкыбыз белән исәпләшмәсәк, халык бөтенләй дә җавапсызлыкка дучар була. Эшә башлый, тарта башлый. Менә шуның өчен бүген моны демографик хәлдә хукук бузу ниләрдә күп. Барысы шуңа китерә инде. Аңлашылды, Хәсән Сәгыйтович. Кайтарырга кирәк сайлауны. Безнең Россия патриотлары фиркаһы вәкиленең дә фикерләрен тыңлап узайык әле. Беләсезме, мин бу закон проектына каршы. Беренчедән, менә әлеге законны үзгәртү, әлеге законны кабул итүгә әле 1 елда булмады. Аны яңарак кына кабул иттеләр, яңарак кына халыкка шушы сайларга хукук бирделәр. Әмма менә берничә айдан соң яңадан бу хукукны тартып алырга телиләр. Һәм ни өчен каршы икәнен... Юк, алу турында һүз бармай бит. Төбәкләрнең кимәленә яуаплылыкты тикшерү турында. Сез монда шик шөбһә күрәһегезме? Юк, монда беләсезме нәрсә? Ул бит менә мөмкинчелек бирү дигән теге төбәкләргә ул нәрсәне күрсәтә. Мәсәлән, әлеге бу тәкъдим башта әйтелде Северная Осетияда. Онда октябрь айында сайлаулар булды. Һәм анда безнең сайлауларда күрсәтте халык ондагы җитәкчеләрне бик хуплап чыкмады. Мәсәлән, Бердәм Россия фиркасында күп тавыш алмады. Һәм алар күрәләр үзләре, әгәр дә халык сайласа, сайланмаячаклар. Һәм шуңа күрә алар шундый тәкъдим иттеләр депутатлар аша сайланырга. Менә әле сез әйтәсез, менә һәр нинең регионның үз хукукы бар, ул теге менә әле сез әйтеп китәсез, ул демократик принцип дөрес түгел ул. Менә бүгенге көндә ярады җитәкченең авторитеты бар ди, әйбит. Әгәр дә мәсәлән икенче җитәкчене куйдылар ди, аның авторитеты юк ди, ул сразу әйтәчәк. Әйдәгез, үзгәртик. Менә депутатлар сайласын дип. Шуңа күрә менә бу законнарны гел үзгәртеп тору дөрес түгел. Һәм ягъни һәр бу закон проектына алдан ук ниндидер мутлык калынган. Әйе, бу әгәр дә җитәкченең авторитеты булса, ул аның белән халыкны калдырга. Әгәр дә авторитеты булмаса, ул икенче юлны сайлашак. Ул милли республикаларда түгел, мәсәлән, шул ук нинди булмасын, Челәбеме, Оренбургмы, нинди төбәк булмасын. Әгәр дә җитәкче күрә, халык аны хупламый. Ул үзенең тәкъдиме белән тәшәк. Әйдәгез, депутатлар аша үткәрик дип. Юмабика Сәләхетдин. Мин бу фикер менән килешмәйм. Чөнки сәясәттә бундай катгыйлыктан баш тартырга кирәктер дип. Чөнки табигатьтә лә күренешләр үзгәреп тора. Бүген ямгыр, бүген давыл. Мин уйлыйм, әгәр илдә ниндәйдер хәл вакыйгалар үзгәрә икән, шуга ярашлы без закон кабул итәбез икән, бу безнең дәүләтебезнең киреһенчә ниндәйдер хукукый нигезләргә таянганын гына исбатлай минеңсә. Һәм бая һез безнең парламентта шул тикле түбән төшергәнегез да мин риза түгелмен. Чөнки парламент бер вакытта ла юк, ысынбарлык түгел. Чөнки республика менән җитәкчелек итә алмастай кешегә депутаттар бер касан да тавыш бирмәс ине. Минең буга иманым камил.
Аңлашылды. Безнең студияла башка фиркалардан да вәкилләр бар бит инде. Әйдәгез танышып китәйек тә, үзегезнең фикерләрегезне әйтеп китегез. Леонид Чернов, Алма фиркасыннан минем инде фикерем булай, мин булай дип әйтәм фикердә, бик дөрес нәрсә дип әйтмәем. Ни өчен әйткәндә, безнең инде бу законнар буенча караганда илне икегә бүлү дип исәпләйм моны. Ни өчен әйткәндә, безнең милли республикаларга андай хукук биргән чакларда бу итин законнар карала, безнеңчә әйткәндә Кавказ илләрендә бүгенге көнне Кавказ илләре бүгенге яналар, алар алга моңа чаклы яндылар, яначаклар алга чаклы, аларга биргә кирәк. Үзләренчә алар сойласыннар, үзләренчә алар назначать етсеннәр дигән кебек дөрес әйткәндә, шуңа күрә бу законнар әле уйланып бетмәгән, расланып бетмәгән, бу законнарда эшләргә кирәк. Республика җитәкчеләре инде халык сайларга тиеш. Башта инде халык белән киңәшләшергә тиешләр. Халык сайлаган вакытта гына республика җитәкчеләре эшли ала дип әйтәм. Һез Мәскәүдәге үзегезнең хезмәттәшләрегез белән аралашып торасыздыр бит инде. Бына шул федераль закон проектына карата ундагы һезнең коллегаларыгыз нимә һөйләйдәр, ниндидер үзгәрешләр индерергә тырышалармы? Я булмаһа, унда үзгәрешләр индерергә уларның көч гайрәте җитмәйме? Чөнки Яблоко Африкаһының вәкилләре Россия дәүләт думаһында бик аз гына бит. Безнең инде Мәскәү каласында яшәгән җитәкчеләр бүгенге көндә бу закон проектына каршы инде. Алар инде бүгенге көндә концепциялар, үзләренең программаларын тәкъдим итәчәкләр дип уйлыйм. Башка коллегаларына. Мин уйлайм, Кавказдар үзләре нисек теләй шулай хәл итен дип әйтү төптө дөрес түгел, чөнки без бердәм дәүләттә бер хукук яланда яшәйбез. Ondan Demek özgərişlər türlü xəliyyətlər bulunğa teyik түгел. Мен bir günə niyə etireyim? Hasan Sahitoviç, әдәгіз бізді бик odaq qına etib televizor qarabsabız kütüb tura bizin hüylәb etkəndərdə oğala hürmət көрһәтәйik, həm onun hıravun, yəki bulmaha fikrin tınlabıdayıq. Havmağa tınlaybız həzə üdegizmən tanıştırıb ketək etəydər. Havmağa çəmin həm başqalar, bu mələklərinin afəqlarının yəkinə əkmək yənkişə. Şunday hıravun bile. Mene deputatlar ütürü aldığından, hayda aldığından prezidentler üzlerini kürhetip, yürüyüşüp yürüyorlar. Eğer de şular hüziyerce adışa tütkenen honda deputatlıkta prezidentler ötkenden honda şular yürüyüp eşlerinden izi batırır. Eşlemeden surette halık, suluk halık, haylagan halık. Onu deputatlık şuruğu yetmez bulunup alıp taşlarga mümkün miken o. Anlaşıldı. Rahmet. Бұл Жұмабек Салахиддин һезгә һәм Сулеймановтың бактаһына тас булды. Белгән кебек әйтергә уйлаганы. Менә Кавказ турында сөйләдек бит. Менә креден алда шыгыры булырга тиеш. Вазифа вәкилләрдән алда ул вазифалардан бушатылу таләпләре, бушатылу юллары язылган булырга тиеш. Ул президентме, ул губернатормы Кавказга килик, не андагы булган зур бозоклыкларны bizning konstitutsiya hukukun saqlaşılar Мәскәүдә күрмәгәннәрме? Әниясен алар ел артыннан ел, 3 ел, 4 ел, 5 ел, 10 ел шул текле бозыклыкларга теге юл куялар. Менә булдымы түрәнең бозыклыгы? Бар кодекс, бар конституция, син кулыңны куеп присяга кабул иткәнсең бит. Ул бушатылырга тиеш. Башы бушатылганнан тазалык кына килә. Илдә тәртипсезлек килми. Başlık, bozukluk yaşagandan soң boşaltılmау səbəbli ilgə tərtipsizlik kilər. Mana şu tərtipsizlik. Ondan bizim Башкорт халкында балык башынан сәрәйтеп әйтә. Беләсезме, минемчә монда халыкны яңадан алдашмакчы булалар. Менә әйтеп китегез. Егетләр, бугай да хәзер джентльмендер гыдырында. Юмабек Салахиддин гала хүлбирәй гәлә. Бына безнең тыңлаусының шылтыратуы буенча мин шуны әйтергә теләр инем. Нишләптер кешеләр уйлай, без депутаттар ниндидер халыктан айрылган һәм халыкка каршы эшләгән кешеләр дип. Мәсәлән, без бердәм Россиядән үткән депутаттар үзебезнең бына бердәм Россиягә берәү дә гаепләү ташлай алмас. 90-сы елларның башы менән әлеге көндә сагыштырып карагыз. Барыбер Россия дәүләтенең бердәмлеге хаклап калынды һәм ниндидер дәрәҗәдә без тыныс яшәйбез. Һәм байтак ыңгай программаларын тормышка ашырыла бердәм Россия партияның. Һәм шул ук вакытта, мәсәлән, мин үзем дә халык нимә күрә шуны күреп яшәйм. Һәм мин уйлыйм, безнең менә бердәм Россиядән үткән депутаттар ниндидер популистик вәгъдәләр мөгаен бирмәгәндер дип. Әйтәйек, дәүләт думаһында шул
ук 90 елдар башында байтак популистик закондар кабул ителде, халыкка ярайым дип. Бүген без шулай халыкка ярайым дип закондар кабул итә башлагак. Безнең республиканы бу яки илдең икътисади хәле белән исәпләшмәйсә, хөкүмәт белән исәпләшмәйсә, мин уйлыйм, без йөкте бердәм тартырга тиешбез дип. Һәм бөтә партиялар шулай ук. Бүген моны кайбер сәяси фиркалар улар минлеккә бара. Без шәп, бердәм Россия ниме? Мин уйлыйм, без халык мәнфәгатен бергәләп якларга тиешбез һәм шул кимәлгә җитәргә тиешбез. Әлегә без ниндәйдер үсү авырулары аша үтәбез. Унан юк, монда шәхси депутатларга кагылды бит. Депутатлар үзләре йөгереп йөриләр дә, унан халыкты оныталар дигән хайлауга тиклем йөгерәләр дә, хайлаудан оныталар. Бәлки монда депутаттың тәгаенләнеше буенча яңгылышуга бәйледер. Чөнки депутатлар улар закон кабул итәргә тиеш. Һәм бу закондар безнең җәмгыятьтәге тормышты көйләргә тиеш. Менә шул эш белән шөгыльләнергә тиеш. Әгәр дә инде ул халык арасында йөгереп йөрәһә, закондар кабул итмәһә, ул дөресен әйткәндә бик дөрес булмаган депутат булып чыга. Юк, улай гына түгел, мөгъҗизәле таяк менән хәзер тиз генә моны итеп өстәлгә ашъяулыктар яелып китмәй дә инде. Һәм изге батшалар улар әкиятләрдә генә була. Мин уйлыйм, хайлаусыларга ла әз генә тормыш ысын барлыгыннан сыгырга һәм шулай ук депутатларның халыкты бөтенләй аңламай дип әйтә алмыйм. Ләкин бүгенге көндә бuna социаль мәсьәләләрне хәл итү ул безнең төбәкләрнең икътисади хәленә лә бәйле. Һәм бunda депутат башын ташка бер хәле күп мәсьәләләрне хәл итә алмый. Безнең студиябызда тагыла бер фирка вәкиле ЛДПРдан менә килгәндер күреп торам. Кем була таныстырып китегез? Лейсан Гарипова, ЛДПР партиясының вәкиле. Мин шулай ук Россия Дәүләт Думаһының депутатының ярдәмчесе Башкортстан Республикасы буенча. Бу законопроект турында әйткәндә, безнең партия аны тулыгынча ул безгә канәгать. Безгә ул охшай бу закон. Чөнки шулай ук безнең партия бу законга үзенең дә ЛДПРга ла бер нәмә охшай икән. Охшай бар. Хайран калдыраһыгыз. Юк, нишә палайтәгез. Безнең күп законнарына без бердәм Россия менән бердәмлектәбез. Төрләре була инде. Яңарак кына хайлаулар алдыннан һезнең җитәкчегез Жирновский бүтән һендә бүтән әмәлне тәнкыйтьләйин. Шуның гына алып. Аны дөрес тыңларга кирәк. Ул бит әйткән сүзләрен тыңлап аңлап бетергә кирәк. Ул бик тә әйбәт эшләр сүзләр әйтә, тыңлагыз. Алашуда, димәк, һез хайлаулар яклама, әллә тәгаенләү яклама? Без бу закон буенча ничек? Безнең уйлавыбызча, әгәр дә Россия президенты регионнарның итәкчеләрен үзе хайлап куйса, бу халык өчен дә, безнең өчен барыбыз өчен дә яхшырак булыр инде. Чөнки ул президент үзенә лә куйган кешеһе өчен җаваплы буласак. И дөрес әйткәнчә, коррупция булмайса, һәр кеше куйган кеше өчен җаваплы. Ләкин Россия президенты бөтә 89 түгел инде хәзер 53 субъект шикелле яңлышмам. Бөтә субъектларда алага үзенең куйган президентларын, губернаторларның эшмәкәрлеген тикшереп бөтә ала микән? Ул аның эше. Ул тикшерергә тиеш. Һәм фикерләрегез аңлашылды. Фәнис Сәйетович, һәм барыгызның да фикерләрегез аңлашылды. Әйдәгез халык фикерен тыңлап алайык. Безнең хәбәрсебез урамда ошо яһәттән халыктың фикерен сорашкайны. Язманы карайык. Игътибар экранга. Президент безнең хайланырга тиеш халык тарафынан. Ул халыктың мәнфәгатен яклаган, милләт ара татулыкны хаклаган кеше булырга тиеш. Хуҗалыкты яхшы белгән кеше булырга тиеш. Илде апарлык кеше булырга тиеш. Төбәк итәкчесе хайланырга тиеш, халык хайларга тиеш уны. Чтобы халык өчен бүтән яхшылыктарды кулланырга тиеш, халыкты якларга тиеш. Bütün байлыкты сетилләргә ебәргә тиеш түгел, сет яктарга үзебездә тутырга тиеш. Үткән халыкларның берендә булды, Мәскәүдән китереп йөрттеләр бер урыс милләтеннән булган кешене. Шуның өчен бу урындагы халыктың көнкүрешен, гурыф-гадәтен, телен яхшы белгән кеше. Шул вакытта ошонда яшәгән кеше була яхшы булар иде. Депутатлар безнең халык фикерен, халыктың мәнфәгатьләрен яклап, шундай төбәк итәкчесе халыктан халык хайлап куярга тиеш дигән карар кабул итүләрен сорар идем мин. Халык бит белә, кемне сайларга, кем ана изгелек китергән халык өчен. Менә шуңа мин
Менде менің ойлауымша халық сайларға тиеш. Депутатларға нәрсе деп өндәшәйем инде. Халыктан узарга керек ме инде? Бына шундай фикердер яңгыраны безнең хорошо үткәргән халыкларның кешеләрнең фикерләре булды инде. Уларда дүймләштереп кенә әйткәндә, улар барыһыла үзенең президентын, ул бит инде һәрбер кешегә бәле үзе президентын хайлап куярга теләй. Ана шундай дүймләштереп әйткәндә. Алга бер генә адым аттыммы? Райондагы башлыкларны, авыл советындагы башлыкларны да турадан-тура сайлауны кертергә кирәк. Hem bugün halkını sorup çıksan rayonda, avullarda evet. Bütünüsü de benim sözüne yaklaşacaklar. İyi. Lakin alega bu Hasan Tagidov bu hayalına bulup kalalar. Bizim Başkorstan'a haylavlarda kaytarığa gerek biteli. Başkorstan'a haylavlarda kaytarığa gerek. Süjet İğlan Tral'dan benim bir fikrine gitmekçi olgan. Mene mında Kafkaz Respublika diye söz köbeytildi. Ama mene 2004 Başkorstan turanda hele şey geldi. Yok, minnet gitmekçi olgan. Mene 2004 yılını şolay deyip ettiler de terörizm bilen deyip. Ama onu bütün Rusya'ya tarattılar. Eli de mesela Kafkaz deyip niteler. Ama zakonun minanı koragan idip. Onda bir söz de yok Kafkaz Respublik turusunda. Oğumun bütün yanıdan Rusya'ya taratılacak bu nene eteler. Yani o sebep kine itib alıngan. Hem mesela min etken mesela Çilebil kesimetiylken tigene jitekçisi onu koluk söylemasını sikse o eteşek. Eydeki deputatlar meni söylesin. Dayraksanız vaqt qisqagina bir-birimizga hurmat ko'rsataylik. Men o'ylayman, xalqni ehtirom etgan jamiyat xalqqa saylov huquqini berishga tegishli. Lekin bunda buna birgina yaq bor, kim aqsa bera shuni saylov va kuzatilar. Shuga ko'ra bizning saylovchilar o'zlarini buna shunday yo'l bilan bisratmaganini ham buna o'zlarına bo'lgan ishonchni shuning bilan bitirmaganlar. Saylov bilan birga balki uni saylab olingan, saylab qo'yilgan kishini keri qaytaruv, keri ishdan chiqaruv masalasida ko'targa kerakdir. Fənis ayetiş, bu haqda nimələr o'ylaysiz? Meningsə bizning bit zakonimizda deputatlarni keri qaytarib alu. Deputatlar turasında tugul, tübək yetakçilari turasında. Tübək yetakçilari turasında meningsə haylab qo'yilirga tishlar. Çünki xalq bigrakda bizning poseleniyalar deb aytaylik, qala, yayha, avul nida o'zining yetakchilarining ninday ish bilan shug'ullanganlarini bik yaxshi bilalar. Shunga ko'ra meningsə xalq eng tövdə o'zining eng avtoritetli kishilarini saylayasak. Bu bit bizning g'umur boqi shunday traditsiyalarimiz bo'lgan. Aytaylik, nindaydir zo'r masalalarda hal etgan vaqtda, har vaqtda boshqurtlar yig'in yig'anlar. Yig'in o'zining ilsilarin Moskvaga yuborgan ham shu kishilar, ilsilar qaytqas Oşu yığınğa özünün atşıtını yani sizin fikrigizse bizning mana shu saylovlarda qaytarib, ul 2004-yillardagi voqealarga gana tugul, bizning g'umman xamirdaribizga qaytarib. Albatta, shunga ko'ra shu bizning Boshqirdiston yerida tug'an traditsiyalarni biz ularni davom ettirga tegishmiz. Çünki ul bizning eng tövdə o'zimizning xalqimizning, o'zimizning shu tuproqda tug'ib o'sgan kishilarga mumkinchiliklarni tug'diruv ham ularning potensial mumkinchiliklarini osuv bilan ular shug'ullanirga tegish, shuni ko'ra bilirga tegish, ham uni turmushga oshira bilirga tegishdir. Mening o'yimsa, shunga ko'ra biz xalqning politik kimalin onun üstürü işinde işlerge teşbih. Aytaylik de biz buna yablika etkenday bildelev boyunca gitsek, biz bit avtoritarizmde tağlanığı tartışabız. Soңғы yıllarda avtoritarizm Rəsəydə arığına nığını, avtoritarizmdan diktaturga bir günə yartı adımgına yer qala. Diktatura bulha xalq erkindən məhrum etiləsək. Demokratik prinsiplərdə başqalarga laf verəyik hələ. Ondan alğanda saylovdan tağın indi qorxunuz yağama deb etəyigində var. Ул да булһа һайланып куелган, бер тапкыр кешне һайлап куелды икән,
Ул әлбәттә икенче һайлауларда һәм законнарда үзгәртеп, өченче һайлауларында, дүртенче һайлауларында һәм башкаларында тәэмин итә аласак. Һаулыгы етеп, әгәр дә ниндидер һүз әйтә алса, ул уны һайлап куясактар. Мин монда бәлки артырып та ибәремдер, ләкин ниндидер хаклык бар. Хәсән Сәгыйтов. Бик объектив әйттегез, бик дөрес әйттегез. Бу бик куркыныч хәл. Менә мин әйттем бит, киреннән алда чыгырын. Халык үзе үз теләге белән кичәгенә генә сайлап куйган кешесен кире тартып элекеге урына утыртырга хокуклы булырга тиеш. Менә халыкка шул хокукны да бирә кирәк. Менә әле әйтелде. Русча әйткәндә отзыв депутат. Кирәк депутатны кайтарып алу безнең законда каралмаган. Законда барысына карарга кирәк, сайлау үткәрү законнарын үзгәртергә кирәк. Халык ирекле булсын, халык теләге белән булсын, мөнәфәгате белән булсын. Менә шул чакта гына безнең Башкортстан бик матур, халкы бик күп, халкы бик дус. Булды, рәхмәт. Хәсән Сәгыйтов, Башкортстан күптән уже... Хәсән Сәгыйтов, рәхмәт, күп тыңланык, Юмабика Салахетдинна. Бына Европала конституция буаттар дәвамында ла үзгәрмәй һәм ушулай итеп кешенең һәм халыкның хукукларын яклай. Шуңа күрә бездә лә җитәкчеләрнең ихтыярына гына бәйле булып, менә һәр сакырылышта дигәндә җитәкчелеккә бәйле закондар кабул ителмәгән инасындан да. Мин уйлыйм, безнең бердәм Рәсәй киләсәктә ошо юнәлештә эшләр. Мин уйлыйм, иң беренче чиратта үз халкына ышану булырга тиеш. Әгәр дә җитәкчеләр, депутатлар үз халкына ышанса, мин уйлыйм, алар хокукка шул аның хокукын тартып алырга тиеш түгел һәм салих хокукын калдырырга тиешләр. Һәм халыкка ышанган җитәкчеләр генә шул халыктың җитәкчесе, лидеры булып булырга хокуклы. Рәхмәт, фикерегез өчен. Насар гына һайлауда яхшы тәгаенләүдән һәйбәтрәк икенче укуларга тиклем яңа закон проекты һәр төбәктә һәр бер сәяси партия вәкилләрен канәгатьләндерерлек хәлгә җитүен теләп, ошо урында без һөйләшүдә